Конституция күніне туры кетіріп, бүгін Ұлы Қайбышта социалистик қызмет геройларына бюстлар ашылды. Бұл районда олары 8 кіші, бірінші сынларына әлі 4 елілік қоялар. Қайбышта Олия Хайрединова болып қайтты. Мына бұл жұртта ол яшады, мына бұл тыр тақтасын біз қойдық. Қойбыш районы Ябалақ ауылында Аграфена Сергеева түсін искі гіне йұрт сақлы, үйіне сұқмақ үзілмей. Социалистик қызмет геройы Аграфена Сергеева бейік жеңугәді үлішкірді. Зенитші болып Польша һәм Украинаны азат етуді қатнаша ол. Аграфена Тимофеевна мен өзем біләдірем, бек ашық хатыны ол, бек ішчан хатыны. Но біздің орадан кетіп барды ол. Объявляю открытыми! Бүгін аңа һәм тағын үш хезмәт героена Ұлы Қайбыш ауылында бюстлар ашылды. Күбісінің инде туғаннарын да табып булмый, килгәннәре аларга тыныч тормыш өчен рәхмәт укый. Была добрая, хорошая. Апам бик ашык күңелле эшчән кеше иде. Кичкенә чакта мине гел тәмле конфетлар белән сыйлаганы әле дә истә. Алтын медаль иясе авылдашыбыз Әбрар Бөрханов. Яшьләргә үрнәк алырлык. Әбрар Бөрханов сугыш елларында Казан авиация заводында моторист булып эшли. Авыл халкының хезмәтендә онытмаганнар ат караучы Герман Ионовның күкрәгендә Татарстан йылдызы. 30 еллар башында Татарстан АССР хөкүмәте карар чыгара. Үзебезнең республика масштабында социалистик төзелеш герое дигән исем булдырырга. Социалистик хезмәт герое йылдызы Рәис Захидуллин күкрәгендә дә ялтырап тора. Ул Кировдан бусын төзи һәм беренчеләрдән булып автопоездлар үзләштерүне кертә. Шуның белән хезмәт җитештерүчәнлеге дә ныгарта. Татарстанда 156 социалистик хезмәт герое бар. Шуларның 8-і Кайбыш районыннан. 2015 елда оларга беренче 4 бюст куела. Эшне җирле скульптор Вячеслав Носов башкарып чыга. Кайбыш районыннан Алия Хайрединова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.